Җаным, шундый матур җирләр, кара әле. Без кай тирәдә соң ул? Матур шул, сөеклем, без тайгада. Ә монда аюлар, бүреләр дә бар микән? Кем белә инде аны. Тукта әле. Нәрсә булды? Безнең бензин бетә ахры. Утырабыз. Кара күзләремә дигән җырны без инде төшерергә булдык үзебезнең якларда, Башкортстан якларында. Табигать искиткеч матур, Бөрьян, Бөрьян районы. Дуслар. Бөрьяган егетләре. Сценарийын Гүзәл белән бергәләп иҗат иттек. Гомумән, идея минеке иде, һәм инде анда шулай ук менә профессионаллар җыелып киттеләр. Бригада зур бит инде. Әйдә болай итәбез, әйдә тегеләй итәбез. Гомумән, бик кызыклы, менә шулай безнең урман эчендә югалып калып, шушындый табигатьтә булган клип булсын дип тырышкан идек, һәм ул чыннан да шулайрак килеп чыкты. Беренчедән, без инде теге вертолетта китеп барабыз да, безнең янәсе бензин бетә. Һәм без утырабыз. Утырабыз, безнең телефон тотмый бит инде. Менә күп күп кеше сорау бирде бит инде, әйме. Янәсе сез вертолетта үзегез очасызмы дип. Серне чишәбез инде, дуслар, сезгә. Юк, безнең үзебезнең пилотыбыз бар. Ул бик профессиональ кеше, ул 25 ел очкан кеше. Һәм ул бик яхшы итеп шушы вертолетны йөртә. Һәм Сергей килсә, безнең менә үзебезнең пилотыбыз килсә, без һәрвакыт э, рәхәтләнеп, э, курыкмыйча очабыз. Барыбер куркыта инде. Дуслар, кирәк әйбер түгел инде. Берсенә дә киңәш итмибез. Сергейга Илдарның пиджагын кидерттек тә, аның сәгатен тактык та, э, кидердек тә читтән генә, янәсе Илдар йөртә дип, шушылай без шушы кадрны төшергән идек инде. Менә монда шомырт агачын күреп, теге искә төште, элек безнең шомырт табып, шушы шомыртны җыеп, Ашап йөргән вакытлар. Черки инде. Ой, анда черки. Алла, талап үтерә яздылар безне. Аның елы да шундый булды, бик эссе иде ул вакытны. Тау арасы, елгасы да бар, черки, менә моннан. Эсседә бигрәк тә. Менә күсәк тотып, янәсе монда балык тотабыз. Э, ул балыкны инде Гүзәл безгә менә мондый. Ну, аның теге тоткычын инде без алдан ук хәстәрләп, әзерләп куйдык инде. Безнең анда табигатьтә урнашкан ниндидер шундый бер урын. Анда туристлар килә инде. Э, гомумән менә үзләре кәҗә тоталар, шушы кәҗәдән сөт ясыйлар, каймак, эремчеген инде әйе ясыйлар. Һәм шушы килгән кешеләрне шушы ризык белән сыйлыйлар инде. Балыкны тотып бирделәр безгә. Балыкны тотып бирделәр. Без төшерәбез, без төшәбез һәм безнең балык тотып, теге чыннан да балык тотып утырсаң, әллә кайчан тотыла әле ул. Аны төннән тотып хәстәрләп куйдылар. Безнең бер помощнигыбыз бар иде. Берсе съемочный бригаданың кешесе, һәм инде берсе менә шулай э, кирәк-яраклар китереп йөри торган бер водителебез булды. Без икәү, Аю. Аю, ярдәмче. Давай мин сиңа песенку спою. Әйе, дуслар, күбесе сорыйлар, бу аю аннан шуннан килеп чыккандыр дип ышаналар да. Юк, аюлар бар анда, юк түгел. Аюлар бар. Ләкин әйтәләр, аюлар э, менә анда кеше яшәгән тирәдә үзләре якын килмиләр. Якын килмиләр алар. Аларның анда үзләренең яшәгән җирләре бар. Бу аюны инде без э, интернеттан алдык. Ну, тайга бит инде, менә күреп торасыз, өстән генә төшергән вакытта да тайга җирләр, чыннан да анда аюлар да, бүреләр дә бар, дуслар, анда барлык хайваннар да бар инде. Без инде күз алга китереп, янәсе, әйдә безне аю куса ничекләр булыр икән дип, менә шушы кадрны керттек, чыннан да кешеләр ышандылар инде. Ну, Безнең арттан аю куды дип. Әйтергә кирәк, ул аю белән күршегә язмасын, аю Алла бик шәп сакласын. йөгерә дә, ул бик көчле дә. Болай гына качып булмас ие. Мин куркам. Э, Иң кызык мизгелләр. Хәзер без монда костер ягабыз. Кая? Менә костер ягып утырабыз бит. Ә менә монысымы? Ай-ай-ай. Хәзер мин теге әйберләр җыйганчы, ниткәнче, теге балыклар бит инде утырттык та теге таякка гына киертеп. Чебен бармы син? Менә кара. Ул балыклар кылга чебеннәр очып тутырып беттеләр. Куам теге балыклар капшап беттеләр, инде хәтта төшеп китеп беттеләр. Мин әйтәм, тизрәк булыгыз әле, ха бу чебеннәр ашап бетерә бит инде бу балыкларны төшергәнче дип. Көләбез инде үзебез. Аннан соң янәсе, "А, аю килә, әйдә качтык" дигәч инде Илдар, без теге торып тиз генә чабырга тиеш. Ул кадрны да бер 20 тапкыр төшердек инде без. Ким дигәндә. Аннан соң инде хәзер без теге судан йөгерәбез бит инде. Судан йөгерәбез. Ялтыравыклы матур күлмәктән минем теге э, сәхнәдә биеп-биеп сикереп йөри торган күлмәгемдә хәзер и чабабыз без. Ә мин егылырга тиеш. Егылырга шулай бөтен балыкларны югалтып, шунда эй качабыз без хәзер теге аюдан инде. Ә болай гына йөгереп булмый бит, дуслар. Ул бит инде елга-елга да ул асты бит таш аның. Болай гына йөгереп булмый. Хәзер сланцы кидерттеләр, теге авыртмасын өчен инде. Хәзер сланцы белән йөгерү бигрәк авыр. Ә без ә еще э, агымга каршы йөгерәбез. Хәзер җөгерәбез, җөгерәбез. Берсе сланцы төшә дә кала, төшә дә кала, җөгерә алмыйм. Җыгылабыз да, теге сланцы ага да китә. Аннан соң безнең теге ярдәмче кешебез мескен теге сланцыны барып ала да киертәбез дә яңадан теге чабабыз инде. Шулай ук теге бер 5-6 тапкыр сланцылар нитеп китте инде, йөзеп китте шунда. Менә Гүзәл суга чумган чагы. Ә бу кадр инде ни? О, монда төнлә син минем чәчне яндырган. Чәч түгел, керфекләр дә китте инде анда, чәч кенә түгел. Чәчне яндырдың син минем, баш яна башлады бит минем. Гомумән, безнең режиссер әйтә инде. Гүзәл, хәзер син менә шушы утны тотасың, факелны, факеллар ясадылар бит инде. Мин Илдарның күлмәген кидем. Ә факелны тотасың да, янәсе ниндидер өй күрәбез инде без. Берәр ташландык, берәр элекке. Без күрмибез. Син факелны тотасың да, үзең генә китеп барасың. Мин монда юк әле. Син кинәт кенә, ниндидер тавышка кинәт кенә факелың Юк, без эзләнеп китеп барабыз бит инде янәсе. Без түгел, син үзең генә китеп барасың монда башта. Ну соң син мин үзем генә җөгермәм, син минем арттан киләсең бит инде, аңлыйм бит инде. Мин югалдым бит монда, син мине эзләп йөрисең, җаным. Ә син, син дә югалдыңмыни анда безнең? Карале, мин дә белмим икән. Нинди ике төрле сценарий сөйлисең син, ә? Син тәгәрәпләр киттең бөтенләй. Не, син анда кая югалдың, син арттан басып торасың инде. Сценарий буенча, сценарий буенча син батып батасың, шуннан соң өзелә. Бер нәрсә билгеле түгел. И кинәт кенә син караңгыдан бер үзең килеп чыгасың. Минем күлмәктә мин юк. Ә. Син бер үзең китеп барган арада ниндидер тавышка кинәт кенә әйләнсәң, мин басып торам шәрә киенә. Бер үзем шундый шаккаткан караш белән. Но син дә факел тоткансың бит. Аннан без табышабыз да бергә. Син минем менә шул шул вакытны сөйлим бит инде. Менә син кинәт кенә әйләндең дә, мин басып, мин селкенмәскә тиеш. Миңа Тимур әйтә, Илдар, син селкенмә дә, ди. Ул кин Гүзәл кинәт кенә борыла, ди. Гүзәл кинәт кенә борылды да, факелы белән минем чәч янында тукталды да, мин басып торам. Бер заман шыр дип чәч яна башлады. Эй, эй, дип теге Тимур камераларны сүндереп йөрә башлады, короче. Тегенең чәчен дип. Шулай итеп. Дальше төшерәбез. Главное, беләсеңме, менә ничек әйтелгән, режиссер нәрсә әйткән, шуны эшлибез. Без бит әле чәч янды дип теген итеп тормыйбыз. Аннан соң иртән иртән бит инде без бер ташландык өйдән чыгабыз. О, ул ташландык өй. Ул чыннан да ташландык. Менә бит ул момент. Ул икенче дубльдә иде. Бу дубльдә бу дубльдә. Ул юк, хәзер менә ул өй. Ул өй чыннан да бик матур, туры килә аны әзерләп куйсаң да ул кадәр булмас, дуслар. Ул кайчаннан ташланып калган, ул бит менә ничек Ул шундый менә әзер юл, шул хәтлем инде менә. Ерак та түгел ул. Тау башында. Тау башында менәсең дә, юл өстендә кала ул өй. Аннан соң репортерлар килеп чыга монда, безне өйле сырып алалар. Бу безнең дуслар. Болар дуслар, алар Уфадан килделәр. Кстати, менә моны Монда зур-зур кешеләр дә җөгереп йөри әле. Берсе зур бизнесмен аның, ул Уфада яши, Наил Дусуев. Берсе төзүче берсе. Берсе төзүче, зур фирмасы бар. Берсе летчик, Боингларда очып йөри. Минем Илдарның абыйсы. Минем дядя була инде. Чын корреспондентлар. Монда чын корреспондентлар юк, но болар чыннан да яхшырак. Алар шундый яхшы уйнадылар үзләренең рольләрен. Алар шундый. Дуслар, әле бүген дә искә төшереп шуны рәхмәт сөйлиләр безгә. Рәхмәт инде сезгә. Безгә шушы кадрларны төшерергә мөмкинчелек биргәнегез өчен. Ә без үз чиратыбызда аларга зур рәхмәтләр әйтәбез, зур сәламнәр җибәрәбез. Динара, Илдус, барыгызга да зур сәлам. Бу клипны төшергән Тимурга зур рәхмәтебезне белдерәбез. Тимур Ганиев һәм аның әтисе Рамил Ганиевка рәхмәт. Алар инде безне матур итеп кунак иттеләр, чакырдылар. Без анда алар белән бергәлектә менә шушы матур клипны төшердек. Барыгызга да рәхмәт. Рәхмәт. Очрагансың бер генә бәхет бүләк итәргә. Ачып күңел пәрдәсен, ягымлы итеп дәштең. Кеше, кеше яныма, кулыңны бир кулыма, мәңге Килче, килче. Килче, килче. Бөтен кеше белә инде менә шушыны. Бу клипны бик күпләр сорадылар, сез кая төшердегез мондый матурлыкны дип. Кая дисәң, дуслар, менә безнең Казаныбызның астында Свияга елгасында. Бик еракта түгел, ничә генә километр бездән. 40 чакрым җыела микән, юк микән? 40 та юктыр мөгаен. Свияжскка барган чагында уң якка кереп китәсең, менә шушы матур җирләр. Балык тотарга инде теге Бик идеаль урын дип әйтер идем. Балыкчылар булса, алар инде бәя бирә алалар бу җиргә. Гүзәл инде безнең монда бик теге текә балыкчы. Позитив текә балыкчы. Әйтергә кирәк, мин монда профессионал балыкчы. Китеп барам, минем тулысынча минем яхшы спиннинг. Миндә экипировка, әзерлек, чебен-черкидән дарулар, бөтен бөҗәкләр бар, урындыгым да бар, бөтен нәрсә бар минем. Мин инде сценарий буенча бик яхшы. Сакалың бар. А, сакал. Ничә көн үстердең әле син? Минем сакал үсте, хәзер әйтәм, 2 атна тирәсе, 3 атна булмаса. О, даже бер айга. Сакалны үстергәч. Бер ай, бер ай. Мин Илдар мәчеткә киткән икән. Илдар болай иткән икән. Мин гомердә менә шул кадәр сакал үстергәнем юк иде, мин гел кырынам. Сакал теге. Юк, ул вакытта модада иде бит әле ул. Сакал үстерү модада. Син моны төшергәч, сразу кырып ташладыңмы сакалыңны? Әллә ияләшеп китеп озак кына йөрдеңме? Сакалга ияләшеп китә алмадым мин. Ничек йөртәләрдер ул менә мондый озын сакалларны. Кышына башлады мин теге. Гафу итәм, конечно. Бетләрен күкенә шулай постоянно кышына башлады. Эсседә мин яратмыйм. Сакал шуңа мин аны кырдым. Но инде клип өчен нәрсә эшләргә кирәк? Юк, сиңа вообще матур, миңа ошый. Ошый. Ну, берәр үстерегез тагын әле. Менә утырам, рәхәтләнеп балык тотырга, берсе дә комачауламый. Балыкчы, балыкчыны бит инде ул теге бик миңа калса, янәшә утырган өненә бетерми. Ул аңа шулай тоела теге балыкны мин тотырга утырам икән менә шушы урында. Андагы балыкны тагын кемдер куркыта, минем балыкны ала дип. Аңа күрә минем инде Гүзәлнең килеп төшкән Образында ак күлмәк, кызыл итек. Әле төште дә бизәнеп утыра. Монда минем нервыга тиеп. Бзын, бзын, бзын. Комик роль. Мин комик роль уйнарга бик яратам. Миңа бирсеннәр генә. Миңа калса, бәлки синнән бик яхшы театраль артист та чыгар иде. И рәхмәт инде. Яхшы бу, нормально. Һәм үзегез күрәсез инде монда Профессионал балыкчы безнең тота бик яхшы-яхшы авызлар ачылган кроссовкалар, концерт калайлары, ботинкалар, пакетлар, ә гүзәл чиратлы-чиратлы балык балыклар тапып Моның хәтлем карплар. Ну, аны күбесе язды инде. Гүзәлнең карплары что-то бик әллә нәрсә исән түгелгә ошаган дип. Ярай сөйләнмә инде. Нормальный карплар иде алар, ул пешереп ашадык кайткач. Кибеттән алдык без моны. Йөзеп торган менә мондый сайлап алдык, тере карплар. Маратка куштык бу әйберне. Бу хәзер Марат мескен төяп килгән тегене зур шундый бочкага, көчкә утырткан машинасына. Шалтырып алып тора, әле ул барып җиткәнче күпме вакыт бит инде. Алар бераз арыдылар инде. Әйе, күп вакыт уздырдылар. Аларның суы ниттеме аларның, бераз ниттеләр алар. Арыдылар, йоклый башладылар. Без тотканчы. Йокыга киттеләр. Иң кызыклы кадрларның берсе бу клипта. Ул сол өстендә бию. Шуң ул инде күпләргә менә беренче тапкыр менә безнең мондый клип төшерүебез. Бу идея барысы да Илдар уйлап чыгарды. Менә мин шулай күз алга китерәм, син салда булырга тиеш, син шунда менә биергә тиешсез сез дип. Безнең бию куелган иде инде. Без бу биюне Сезон буена җырладык. Быелгы сезонга да керттек ул җырны. Сонны ясарга бик тиз. Менә кибеттән аласың такталар, такталарның астыннан брус, 15ле, 10лы брус та ярый. Аларны тактага аркылы салып, астыннан тегеп, эченә пенопласт, менә шундый калын пенопласт куясыз. Ни өчен дигәндә, пенопластсыз булса, ул э, селкенә нык итеп һәм бата. Ярдәмчеләребез. Әйе, ярдәмчеләребез безгә ярдәм иттеләр. Аны әллә 10 минут дигәндә э, шурповерт белән Энекәшем Раушан да йөрде инде аларны ташып. Э, шуннан соң аркылы такталар белән астан ныгытып куясың да суга бәрәсез. Бу мәңге пробка кебек батмый да менә. Өч кеше сикереп бииләр, ул селкенми дә. А-а, селкенми. Үзе биегәнмени? Шулай сөйләп яткан була. Ну, ә бит Син белсәң, ничек селкенгәнне аның. Пенопласты булмаса, син анда әйләнеп кенә китәр идең сразу. Ну, пенопласт булу әйбәт инде. Ну, ул нык селкенә иде. Без анда син күрсәң ничек басып торган. Өч кызны елгага чыгарып җибәрделәр дә, и төшерәләр болар. Өстән коптер безне шүрәли. Аның ние кызык булды. Э, анда э, бераз гына агым бар. Елга киң булса да, теге әз булса да агым бар. Э, шушы әйбер белән бит инде агымның уртасына бассаң, агызып китә ул аны. Миңа берне таяк бирделәр, озын таяк инде. Ана, ана озын таяк. Артта ята ул. Ул күренә, диккать белән карасаң. Хәзер э, бит инде Гүзәл белән бу кызларны суга җибәргәч, болар агып китәләр бит инде. Шулай булмасын өчен без дүрт кирпичне бергә бәйләп, дүрт-биш кирпичне бәйләдек тә, бауга аны теге якорь кебек, якорь кебек ясадык та, бауга алар таяк белән йөзеп кереп китәләр дә, шунда уртага бәрәләр. Шушы уртага бәргән җирдә якорь булып эләгеп торалар, беркая да китмиләр. Шуңа күрә без аларны өстән коптер белән дә төшердек, читтән дә төшердек, әллә ничә дубль төшердек, беркая китмәделәр. Шуннан соң теге бау белән кирпичне күтәреп алып, тагын йөзеп чыгасы бар иде. Менә андый моментлары бар. А, менә мин, беләсезме, дуслар, мин гомумән бу биюне биегәндә, шушы плот өстендә бер дә курыкмадым, чөнки мин Илдарга ышанам, сал, сал өстендә йөзгәндә. Илдарга ышанам, чөнки ул аның чертежын эшләде. Һәм безнең ярдәмчеләребез, энекәшем менә аны инде җыйдылар шушы чертеж буенча. Һәм ул ныклы, әйбәт итеп эшләнгән иде. Ул аны шунда калдырганда шундый авыр булды. Шундый тырышып без аны эшләдек. Ул ничә машина килде анда шушы әйберне шунда китерер өчен. Ул җиңел чагында күтәреп була аны, аннан соң суга, аннан соң суда ятканнан соң кире аны алып булмый. Алып булмый. Шунда калдырдык без аны. Мин әйтәм, кем дә булса кулланыр, кемдер балыкчылар килерләр яки дип. Шуңа күрә бәлки ул шунда ятадыр әле һаман әйме. Бу клипны төшерүдә ярдәм иткән барлык безнең дусларыбызга, Айдарга, Раушанга зур рәхмәт. Ә иң зур рәхмәт Илдарга. Бер заман без астан карап торабыз, коптердан ничегрәк күренгән. Бу егеткә әйтәм, өскә менеп кара әле, әйтәм, кая кадәр өскә менә дим инде. Синең бу аппаратың дим. Менеп китте бу, карап торабыз, бер заман теге безнең сал кечкенә генә калды, шырпы кабыннан да кечкенә. Менеп китте, китте, бер заман карыйбыз. Бөтен Россия күренә башлады. Аннан соң Җир шары күренә башлады, кечкенә генә булып. Менә шундый кадрлар бар анда. Безнең 70-80 процент клипларыбыз, әлбәттә, үзебездә төшерелгән, аның 20 проценты гына чит илдә. Миңа калса, бу бик уңай. Рәхмәт әйтәсем килә, бу җырны иҗат иткән Владимир Федоровка, Анна Попова, без бергә шушы җырны тырышып эшләп, менә һәрбер тамашачыга якын булырдай иттереп тырыштык һәм ул чыннан да үзенең популярлыгын яулады дияргә кирәк. Кеше карап күз тимәсен, иркәм нурлы йөзеңә. Үзең күрми ышанма син, тыңлап кеше сүзенә. Тыңлап кеше сүзенә. Синең белән минем сөю дип атала. Бик күпләр, бик күп тамашачыларыбызның күңелләренә хуш килде бу җыр. Шуңа күрә без инде аны уйлап, Илдарга һәрвакыттагыча, җаным, мин әйтәм, бу клип, бу җырга клип төшерик әле инде, әйдә, дигәч, 2 секундта саунага кереп, сценарийын язып чыккан иде инде Илдар. Менә шушы кадрны күрәсез, безнең монда төп героебыз эт. Ул этнең исеме Чара. Чара, әйе. Гомумән, бер шундый башка уй килде. Эт белән клип төшерәсем килде. Һәм шушы эт безнең бераз гына аралары суынган һәм ниндидер аңлашылмаучанлык килеп чыккан яшьләребез арасын төзәтергә тиеш иде, аларны бергә булдырырга тиеш иде. Төп идеясе шундый иде һәм мин бик күп эзләдем бу этне. Рөстәм, Мәскәүләргә шалтыратып беттем. Мондагы Казандагы кинологлар белән бик күп сөйләштем, аралаштым, барып карадым ул этләрне. Һәм кайсы этләр нәрсә эшли белә, алар ничек, аларның тышкы кыяфәтләре ничек, барлык этләр дә туры килеп бетми ул эшкә. Аннан соң әле бит тыңларга да тиеш ул площадкада. Ул чыннан да тыңлап торырга тиеш, ул хуҗасын гына тыңлый. Чит кешене бик тыңлап бармый андый этләр. Менә бу этне мин таптым YouTube аркылы. YouTube'та җыйган идем. Казан, ул Казаннан булып чыкты. Әле без моңарчы, ә моны тапмаган булсак, Мәскәүдә төшерергә тиеш идек шуның аркасында. Алар без килә без килә алмыйбыз сезгә дип әйттеләр. Сез килсәгез, Мәскәүдә төшерегез, без сезнең белән булырбыз. Ул овчарка эте иде. Бу этнең инде исеме Чара. Вот, кыз кеше ул, бик тәртипле кыз һәм Кеше. Телефон аркылы аның хуҗасы белән сөйләшкәндә, мин әйтәм, менә шундый-шундый тәкъдим бар иде. Шулай шулай ул татар эстрадасы белән бик таныш кешеләр түгел алар, алар бер нәрсә дә белмиләр. Э, дигәч, алар әйттеләр, без каршы түгел, нишләргә кирәк соң безгә? Мин әйтәм, әйдәгез, килегез, без күрешәбез. Без алар белән паркта күрештек. Чара э, миңа бөтен нәрсә эшли белгәннән эшләп күрсәтте. Ул э, кирәк икән өрә, кирәк икән утыра, ята, әйләнә, үлгән эткә салыша, сикерә, арты белән йөри. Чара, чара. Гомумән, чара сине очаровать иткән булып чыга инде. Юк, э, мин бит инде икенче яктан карыйм. Сценарий буенча һәм ул барлык эш белән Ну, очаровал булып чыга бит инде. Әйе, ул барлык эш белән дә, мин әйтәм, эшли алыр барсында дип, без алар белән килештек. Съемка көннәрен билгеләдек. Алар килделәр, менә 3 көн, 3 көн алар белән, чара белән без төшердек 3 көн. Төнлә дә килделәр алар, көндез дә килделәр, көне буена булдылар. Мескенкәем арып та беткәндер инде чабып. Инде Шәһәр буена чаптырдылар аны балакаемны. Ул хуҗасын бик тыңлый. Әйтик, менә шәһәр уртасында мыжнап торган. Ул э, шәһәрдә бик яшәгән эт түгел, алар читтәрәк яшиләр. Казан читендә. Тынычрак җирдә, авыл тирәсендә яшиләр. Шәһәрдә булганы булмаса да бик күп. Курыкмады ул светофорлар чыкканда да? Машиналардан курыкмый, светофордан йөгереп чыга һәм хуҗасы менә әйтә икән, сидеть дия дә китә ул. Ул китә менә күз күремнән югалганчы китә. Шунда әйләнеп кил монда дигәнче шуннан кузгалмый менә. Мин шуңа шаккатам. Мин аның кырында утырам бит инде, эт менә шунда тора, ул ул аның күзен алмый. Менә шулай итеп туктаган, караган. И ул китте, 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 ерак бер 500-700 метр киткәндер мөгаен. Әйләнеп, давай димичә, шуннан күзен алмый карап утырам моны. Бер дә артыннан бармый, менә тыңлый. Аңа күрә аның белән эшләү бик җиңел булды. Мин башка эт булса белмим, эшләп чыгып булыр иде микән. Ул инде э, бөтен командаларны үти белә. Әйтәсең икән, эшли барсын да, аның күрерсез менә төрле моментлары булды. Әйдә безнең геройларны да әзрәк сөйләп алыйк монда менә безнең. Кастинг оештырдык, дуслар. Бу клипны төшерергә 500 дән артык кеше, ул группа хәзер дә исән, әле аны берсе дә алып атмаган, ВКонтактеда бар ул. 500 дән артык кеше үзләренең заявкаларын җибәргәннәр иде һәм һәрберсе э, бит инде берничә фотография җибәргәннәр. Ул мәгълүматны без без актарып чыктык, карадык, таныштык һәм сайладык э, Нияз исемле егет белән э, Зилә исемле кызны. Зилә Башкортстаннан, Башкортстаннан ялгышмасам, Федоровка. Әй, Федоровкадан, әйе. Нияз ни Казан җегете. Аларны менә төшердек. Безнең съемкалар барды бер атнадан артык. Эт гомумән тугры дус. Тугры дус ул, тугры җанвар. Шуңа күрә миңа бик ошады эшләргә аның белән. Тагын клип төшерергә кирәк булса, мин аның белән һичшиксез төшерер идем. Тарихка кереп калды Чара, безне очаровать итеп. Рәхмәт аларга барсына да, хуҗасына да зур рәхмәт. Кызларга, егетләргә, съемочный бригадага. Бик күп кеше катнашты моны төшергәнче. Гомумән, нәтиҗәле булгач, без бик шатбыз инде, бик яхшы эш. Илдар безне һәрвакыт техник яклап, э, бик көчле минем ярдәмчем. Шуңа күрә бу э, клипны тулысынча монтажлап, төшереп, э, соңгы ноктасына кадәр җиткезгән кеше ул Илдар. Шуңа күрә сиңа рәхмәт инде, җаным. Халыкка сиңа охшаса, яхшы инде. Гомумән, дуслар, кулдан килгәнчә бөтен нәрсәне үзең эшләсәң яхшырак диләр бит инде. Шуңа күрә без тырышабыз үзебез эшләргә. Если хочешь, чтобы было хорошо, сделай сам, диләр. Шуңа күрә без чын күңелдән бөтен әйберне, эшләгән эшне яратып эшлибез, үзебез эшләргә тырышабыз, нәтиҗәсе дә яхшы булсын дип тырышабыз. Һәм сезнең өчен, дуслар, рәхмәт, безне һәрвакыт э, канатландырып торганыгыз өчен. Без шуңа күрә менә сезгә рәхмәтле булып, эшлисе килеп тора, җырлыйсы килеп тора дигән кебек, менә шундый яхшы э, материаллар барлыкка килә. Шуңа күрә сезгә рәхмәт. Исән-саулар булыгыз, һәрвакытта безнең белән булыгыз, безнең клипларны карагыз, YouTube каналына керегез, тәкъдимнәрегезне языгыз. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен, чәйләрегез тәмле булсын, кичләрегез ямьле булсын, ә без һәрвакыт сезнең белән калачакбыз. Гүзәл һәм Илдар. Сау булыгыз.